Нурлатның былтыр иске кулатка сабан туйын көтәрішуі күпмедер дәрежеде репетиция генә булган икән. Быелгысы белән айырма жир белән күк арасы кебек. Масштабы гына түгел, эштәлеге буенча да Татарстан җитәкчелегенең шундый дәрәҗәле чараны үткәрүне нәкъ менә Нурлатка тапшыруы очраклы түгел билгеле. Бөтен Россия сабантуйларында да күп катнаштык, бөтен Россиянең авыл сабантуйларында да бик катнаштык. Чөнки безнең инде менә шулай матур иттереп, оештырып алып бара беләбез, матур иттереп гореф-гадәтләрне, йолаларны күрсәтә беләбез. Шуның өчен инде безгә шанып тапшырылганнардыр дип уйлыйбыз. Бөтен дөньяга таралган татарларыбызга ярдәм күрсәтеп, аларга тагын бер кат менә шундый үзебезнең гореф-гадәтләрне өйрәтеп, яшьләр дә шуны өйрәнеп үссеннәр, тәрбияле булсыннар дип, менә шундый чаралар уздырганы өчен президентка да, хөкүмәтебезгә дә зур рәхмәтләребезне әйтәбез. Бу юлы кулатка сабан туйы Россиянең 56 регионының кунаклар кабул итте. 150 мең татар яшәгән Ульяновск өлкәсендә гомер кичерүче милләттәшләребез дә сабан туйга бик теләп килгәннәр булып чыкты. Очень приятно встретить наших земляков. Мы очень довольны, желаем им благополучия и всего доброго. Ринат Әхәнде тумышы белән Нурлат районының Бутаихы поселогыннан иске кулаткада 40 еллап яши. Озак еллар биредә прокурор булып эшләгән. Торган җирем яхшы булса да, туган җирем сагындыра ди ул. Икенче бер танышыбыз исә Ульяновск татарларының үзара тату яшәүләре турында горурланып сөйләде. Татарлар бик матур яши бездә. Бер-беребез мөнәсәбәтләр әйбәт. Шулай ук бездә дә татар гореф-гадәтләрне саклап яшибез. Сабантуйлар узып тора. Даже кулатка җирлегендә генә түгел, авылларда да, поселенияларда да сабантуйлар үтеп тора. Бик матур уза. Тау итәгендә урнашкан сабантуй мәйданы шешәк бәйләмен хәтерләтте. Импровизацияләнгән шәһәрчекләр генә дә берничә дистә иде. Иң зурысы Нурлатныкы. Татарның яшәү рәвешен чагылдырган шәһәрчектә төзелгән объектлар гына да 20дән артык. Сабан туйның рәсми өлеше алдыннан ук Нурлат шәһәрчеге Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов, Ульяновск өлкәсе губернаторы Сергей Морозов һәм башка мәртәбәле кунакларны кабул итте. Татлы чәк-чәк белән каршылый сезне Татарстан халкы. Сәламлыйбыз сезне Ирак Болгар илләреннән. Хәерле көн, хөрмәтле кунакларыбыз. Кунакчыл Нурлат җирендә күрүебезгә сезне шиксез шатбыз. Соңгы вакытта республика программасы буенча корыла торган авыл клубларының кече варианты булган клуб Кама Аръягы һәм Нурлат шәһәре тарихы төбәк музее, мал-туар ихатасы, чын мунчаны кунаклар зур канәгатьләнү белән карап узды. Внимание! Внимание, отойдите все! Шәһәрчек бизәге булырлык татар йорты, мәчет, мәйдан уртасындагы кече сабантуй да игътибарны җәлеп итәрлек иде. Зур Нурлат сәхнәсен ул көнне 4 сәгать буена бер өзлексез якташыбыз, популяр автор башкаручы Фирдус Тямаев тотты. Нурлат шәһәрчегеннән халык бердә üzülмәде. Күпләр әлеге зәвыклы урынны фоторәсемгә төшү өчен сайласа, икенчеләр уеннарда катнашты. Өченчеләрне бирегә экскурсия максаты китерде. Безгә сабантуй бик ошады. Нурлатларныкы инде бик әйбәт. Халкыгыз бик мәрхәмәтле. Кунакчыл да. Һәр павильонда, үзенең павильонында һәр берсе белән сөйләшеп карады. Һәр берсе безгә аңлатты, сөйләде, тарихны сөйләде. Төп мәйданда исә 7-нче бөтен Россия авыл сабантуйында язгы чәчү тәмамлануга багышланган бәйрәм гөрләде.
Үзәк сәхнәдә Алтай һәм Пермь крае, Адыгея Республикасы, Башкортстан, Татарстан, Киров, Кемерово өлкәләре һәм башка төбәкләрдән килгән артистлар бер-берсен алыштырды. Төрле күңел ачу мәйданчыклары эшләде. Традиция буларак Сабантуй кунаклары спортның милли төрләрендә дә катнашты. Нурлатның 8 көрәшчесе келәмдә бил алышты. Раил Рәхмәтуллин, Рөстәм Гайнуллин, Ленар Әхмәтшин, Илнур Зиннуров, Илфат Гимадзиев үз үлчәү категорияләрендә призлы урыннар яулады. Федераль Сабантуй эстафетасын Пенза өлкәсенең Юлизән авылына тапшырылуы Сабантуйның кульминациясе булды.